Резеда Валиева, әбинең сәләп кенә. Ерак түгел арабыз, әлләрдә барабыз. Барабыз җайлап кына, әбинең сәләп кенә. Җиләкләр пешкән чакта, яңа бал төшкән чакта. Әбиңә куаныш, кар көнендә юаныш. Булырсың дип әйтәләр, мине дә ияртәләр. Жигульлар ак кына, утырып җайлап кына китәбез инде менә. Әбинең сәләп кенә. Җиләкләр пешкән чакта, яңа бал төшкән чакта. Безнең килгәнне күреп, әби чыга йөгереп, бер елмая, бер көлә, орчыктай бетерелә. Әле каймагын китерә, әле тавыгын куя. Тавык кына коткармагач, соңгы сарыгын суя. Сары китеп тиз пешә, бәлешкә дә килешә. Ашыйбыз тәмләп кенә, әбинең сәләп кенә. Шундый матур җәйләрдә яттабыз әбиләрдә. Гөл бакчалар эчендә, иртәсен дә, кичен дә. Ит ашап, каймак эчеп,